12-нче этапның башыннан КАМАЗ машиналарын беркемдә куып тота алмаячагы билгелейде. Менә алар зур тизлек белән Бишадан Җиддәгә кадәр комлы юлны уза. Бүгенге этапның озынлыгы 164 чакрым иде. Әшәулыдагы КАМАЗ Мастер спорт үзәгендә бу минутларда безнең егетләр өчен җан аталар, залда туганнары, дуслары, хезмәттәшләре. Проехал 12 Дакаров. Дакарны 12 мәртәбә уздым. Кызганыч, быел катнашып булмады. Сәламәтлегем какшаган иде. Егетләр өчен җан атабыз. Финишка кадәр 40 чакрым калды. Алар яхшы нәтиҗә күрсәтә. Халыкара дәрәҗәдәге спорт мастер Антон Шибалов өчен аның хатыны Екатерина җан атты. Эмоции я исключительно положительные. Хис кичерешләре искиткеч, егетләр өчен, Антон өчен бик сөенәм. Кичә Эдуард Димага шүлдә ярдәмгә килде. Ярышларның шундый мизгелләрен яратам да инде. Һәм менә лаеклы җиңү. Бүгенге этапта беренче урында Дмитрий Сотников, икенчедә Чехия узышчысы Мартин Мацик, өченчедә Чилидан Игнасио Касали. Эдуард Николаев белән Андрей Каргинов аз гына калышып 4-нче һәм 5-нче баскычта. Әмма гомуми исәптә КАМАЗ мастерга тиңнәр юк. Быелгы Дакарның беренче 4 урыны да Чаллы командасы егетләрендә. Дмитрий Сотников бүгеннән 2 ләтә Дакар чемпионы. Всем привет! Мы финишировали. Едем лесом, мы чемпионы. КАМАЗ чемпион. Спасибо, что болели. Тузан ычлы ташлар, юеш һәм артык кырыкым. Быел Дакарның һәр этабы безнең команда өчен сынауларга бай иде. Техника юлда ватылып, берничә мәртәбә йөк машиналарының көпчәкләре тишелде. 8-нче этаптан соң һәр вакыт алда барган КАМАЗ мастер командасына шикаят белдерүчеләр дә булды. Әмма бүген бөтен дөньяда беләләр, КАМАЗ автомобильләренә тиңнәр юк. Дмитрий Сотников белән Эдуард Николаев быел өр-яңа К5 буынындагы йөк машиналарында көч сынашты. Эмоции. Biz bik süyenəbiz. Bizning komanda bik yuqarı nəticələr күрсәтте. 4 ekipaj 4-сі дә пьедесталда. Автомобильләрне үзебез җитештерәбез, үзебез сыныбыз, алга таба атлыйбыз. Зәңгәр армада быел 6-нчы мәртәбәрәттән Дакар пьедесталының беренче урыннарында. Алтын бидуин Кабат Россиягә кайта. Киләсе елда 20-нче бидуин өчен көрәш. Димәк, команда юбилей җиңүгә әзерләнә. Айгөл Бәдретдинова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.